Безнең Акмачның. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Минем чыгышым Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Җәмәгать, армадыгызмы? Соңгысы инде мин, наверное. Минем чыгышым рухи традицияләр һәм аларның яшьләрне патриотик тәрбияләүдәге роле. Әгәр кешеләрдә әдәп, оялу булмаса, дөнья тормышының тәртибе бозылачак. Әгәр кеше эшләгән хата, кимчелекләреннән оялмаса, Аллаһыдан куркмаса, аны начар һәм ямьсез эшләреннән туктатып булмаячак. Бу вакытта мәмләкәтләр явыз кешеләр кулына калып, тормышның рәхәтлеге һәм тынычлыгы бетәчәк, Риза Фәхретдин. Укытучы булган кеше инанулар дәресләрендә фәкать Рәсүлебез китергән Коръән һәм сөннәт кушкан нәрсәләргә игътибар итәргә тиеш. Татар халкы кешелек тарихында тирән эз калдырган милләт. Аның бай тарихы күп гасырлар буена тупланган кыйммәтле матди һәм рухи мәдәнияты, асыл гореф-гадәтләре традицияләре, күпкырлы методикасы бар. Борынгыдан үз халкыбыз тәҗрибәсендә Һәм исламда Ватан, халык рухи сәламәтлек, хезмәт белән гадел көн күрү игътибар үзәгендә булган. Бу сыйфатлар кешенең иҗтимагый һәм социаль җитлегүенең бер дәлиле буларак аеруча әһәмиятле. Әдәп-әхлак тәрбиясе белән тыгыз бәйләнештә булган патриотик хис формалаштыру ата-бабаларыбызның, халкыбызның үткәндәге героик традицияләренә Бу өлкәдә исламдагы изге кыйммәтләргә һәм халык тәҗрибәсендәге җәүһәрләргә нигезләп тормышка ашырыла. Әлеге хис илнең, гаиләнең, балаларның тыныч, имеш, имин тормышын тәэмин итүне аңлау дәрәҗәсенә күтәрелсә, тәрбия үзенең максатына ирешкән дип санарга була. Патриотик тәрбиядә иҗтимагый-политик массакүләм культура, спорт һәм хәрби-патриотик эшчәнлек зур урын алып тора. Хәрби-патриотик тәрбиянең нигезендә исә яшьләрне армиядә хезмәт итүгә әзер итеп тәрбияләү ята. Фикерләребезне дәвам итеп әйтсәк, Ватан кешенең туган җире, халыкның тарихи үсеш үзенчәлекләре, теле, мәдәнияты, көнкүреше, гореф-гадәтләре һәм традицияләре белән бергә яши торган җире, аның табигате, ягъни Ватан кеше үзе туган һәм шуның гражданины булган ил, туган ил кешенең туган ягы, туган җире. Патриот үзенең туган җирен, халкын, илен, Ватанын сөюче, шулар өчен һәртөрле корбаннарга да әзер булган кеше. Патриотизм, патриотларга хас булган күренеш, эш, теләк, хис, үз илеңә, халкыңа мәхәббәт. Ул еш кына бик авыр катлаулы каршылыкларны һәм кыенлыкларны, психологик кичерешләрне җиңү белән бәйле. Ватаныбызның бәйсезлеге өчен аеруча фашизм кебек мәкерле һәм явыз дошманга каршы көрәштә халкыбызның батырлыгы бәхәссез һәм ул дөнья халыкларын да сокландыра. Тик монда ил язмышы хәл ителгәндә, халык башкарган бу гамәлгә аның патриотизмына, каһарманлыгына сак караш, Ул рухи байлыкны киләчәк буыннарны тәрбияләүдә түкми-чәчми файдалануы илебезнең киләчәген имин һәм ышанычлы итүнең бер гарантиясе булып тора. Моның өчен хәзерге яшьләргә өзлексез системалы, адреслы һәм предметлы патриотик тәрбия эшен җайга салырга, аның бербөтен тәрбия эше составында аның системасын һәм Эчтәлеген булдырырга кирәк. Бу уңайдан бик җитди һәм катлаулы ике проблеманы хәл итәсе бар. Беренчедән, халкыбызның массакүләм батырлыгын гомумиләштереп, шәһәр һәм авылларда һәйкәлләр куелган, ә тиңдәшсез батырлык күрсәткән конкрет сугышчыларның истәлеген мәңгеләштерү сирәк күренеш. Икенчедән, бу хәл исә бүгенге яшьләргә адреслы һәм предметлы итеп, алар үрнәгендә патриотик тәрбия бирүне кыенлаштыра. Башка сәбәпләр белән беррәттән, яшьләр арасында гаскәрдә хезмәт итәргә тискәре карашның җәелүе, армиягә чакырудан качып йөрү, анда бармау өчен ата-аналарның бу эшне оештыручылар белән элемтәгә керүе, альтернатив хезмәтне үз итүчеләрнең ишәюе алда әйтелгән тискәре күренешләр белән аңлатыла. Ватанны дошман һөҗүменнән саклау, халыкның иреген һәм тынычлыгын тәэмин итү өчен дәүләт төзегән гаскәрдә хезмәт итү, Һәр ватандашыбызның вазифасыдыр. Бу вазифа ислам диненең әмередер. Гаскәрдә хезмәт итүдән баш тартуны, дини ышануларына нигезләнеп, кулга корал алучы гөнаһ дип исәпләүчеләрнең аклануын ислам кире кага. Төрле сылтаулар табып гаскәргә бармау яки барганнан соң качып кайту ханилыктыр, түбәнлектер, бөек бер гөнаһтыр диелә исламда. Куркаклык, сугыш кырыннан качып китү, халыкка, ватанга хыянәт, иң хурлыклы түбән дәрәҗәдә хәлләр буларак, диндә дә, халыкта да кискен гаепләнәләр һәм гафу ителмиләр. Бу аеруча авыр җинаять, чөнки ватанга, халыкка, милләткә, ата-бабаларыбызның рухына хыянәт итү дигән сүз. Бу уңайдан халык педагогикасындагы тәкбир-риваятьләр бик гыйбрәтле. Куркактан җир җирәнгән, Куркак аулакта батыр була, ил кирәгенә ярамаган егетнең миргә нигә кирәге бар? Бу уңайдан пәйгамбәребез хәдисен дә китерү урынлы булыр. Гаҗәпләнә Аллаһы Тәгалә үз юлында сугышып йөрүче кешегә. Әйтер Аллаһы Тәгалә фәрештәләренә, Карагыз бәндәмә, ул үзенә йөкләнгәнне үтәвен генә белә, каны түгелгәч кенә сугыштан китә. Монда күренекле фронтовик шагыйрь Фатих Кәримнең Ант шигыре бик урынлы. Юлбасарлар таптый җиребезне, Ватан сугышына мин китәм. Менә балам, син әнкәсе аның, Балабызны тотып ант итәм. Балам өчен, нәселем өчен, Туган ил өчен, Мылтык тотып баскан җиремнән Бер адым да артка чигенмәм. Патриотик тәрбия бирүнең, әдәп-әхлак-патриотизм хисе тәрбияләүнең комплекслы чаралары составында гомуми белем бирү мәктәпләрендә, практик училищеларда, урта махсус һәм югары уку йортларында укучы яшьләрне армия хезмәтенә хәзерләү, хәрби-патриотик тәрбия бирү аерым урынны алып тора. Йомгаклап шуны әйтергә була, дәүләтебез һәм җәмгыятебез үсешенең хәзер этабында әдәп-әхлак тәрбиясе белән беррәттән, яшьләрдә патриотизм хисе формалаштыру, Ватан, ил-җир, ата-баба йорты, алар яшәгән изге җир төшенчәләренә асыл мәгънәсен аңлату, шулар нигезендә яшәргә өйрәтү, гадел гамәлләр кылып, акыл белән тормыш итәргә күнектерү җәмгыятьнең дә, мәгариф системасының да өстенлекле бурычы булып тора. Гаскәрнең физик һәм рухи сәламәтлегеннән илнең бөтенлеге, халыкның иртәгесе өметле, ышанычлы булуы бәйле. Бу гаять катлаулы бурычны хәл итүнең иң зарури шартларыннан берсе итеп, тәрбия эшендә халык педагогикасындагы һәм диндәге бик тәэсирле һәм үтемле рухи-әхлакый кыйммәтләрне бөтен тулылыгы белән файдалану нәтиҗәлелекнең төп гарантиясе булып тора. Бу кыйммәтләрне бүгенге чынбарлык белән бәйләп, аларга нигезле комментарийлар бирү кирәк. Бу эш системалы һәм ышандыргыч булганда гына яшьләребезнең гамәлләре иманлы һәм тотрыклы була ала. Минем докладым шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт барыгызга да. Ярар, Гөлфия ханым, сезгә бик зур рәхмәт. Сез безгә минутларны тоже экономить иттегез. Сораулар бармы? Рәхмәт, сораулар юк. Әйдә, утырыгыз. Рәхмәт. И азаккы безнең.